Hürmetli тугандар, Хандык байрамына рәхим итегез. Әбиялил районында хандык яһау осталары күп. Был төбәктә хандык байрамы дигән яңа милли мәдәни вакыйга башлангыч алды. Беренче асык конкурска хандык яһау осталары Башкортстанның төрле ягыннан чакырылды. Бүләк итеп кайнар сәламдар. Эй, хөрмәтле кунактар, хандык байрамына рәхим итегез. Алтын куллы халкыбызның ризыгынан авыр итегез. Халык буындан буынга үзенең кәсептәрен атайдан улга, әсәйдән кызга калып килә бит инде. Кайдалар бүген һаман да булса безнең авылларда киез басалар. Анан яшьләр янып килә, бала сугалар, әрмәк сугалар, шәл сугалар. Әмма хандык җитештерү туктамай, ул үзенә күрә бәләкәй генә производство булып, эш булып, кәсеп булып, шуннан бәләкәй генә доход алып, безнең гаиләләр яшәп килделәр. Әбиялил ягында баш алган бик күп милли мәдәни саралар, йолалар бөтен республикага таралды. Балалар һабан туйлары, һаумыгыз авылдашлар, шәҗәрә байрамнары, шулай ук киез басу, шәл хугу, тула басу кебек кәсептәр дә Әбиялилдә башлап илгә күрһәтелде. Соңгы елларда Аек авыл, Урам байрамы, агинәләр хәрәкәтләре лә был төбәктә тәү башлап йыелды. Әбиялил уфталары, Билалов Исмагил, Баязитова Хафиза, Хибатов Юлай, Хибатов Азамат, Идрисов Гаяз, Идрисов Гаян, Салаватов Сабир, Ахматов Хурмат, Халисов Сабит, Усманов Мансур, Абдулин Рафис, Рашид, Тускаров Разив, Халисов Ульфат, Ермөхәмәтов Илдар, Гайсин Азамат, Харисов Руслан, Шайбекова Фарида, Мөхәмәдиева Зарифа, Учалы Уфтаһы, Гатауллин Сәлимиян, Үмітбаев Марат, һәм әлбиттә Красногвардейский район Оренбургской области. фольклорный коллектив Сәлим Әкәй. Юлларды барлай бар сақалы. Хандыксылар Әбиялил, Учалы, Мәләвез, Краснокама, Иглин, Илеш, Оренбур өлкәһенең Кызыл гвардия районынан килде. Бәйгенең күргәзмәһендә элекке традицион һәм заманса ысулдар белән эшләнгән 60тан ашыу хандык куелды. Мен хандыкты армиядан келсе эшлей баштадым. Мен хандыктын офталарынын Атомстан давам eden Угурстаган Атайда иштеген. Атай өмір бойы хандык иштеди. Борунғы әлегеле агаяга менен келип алган, менен хандык алган әбилер хандыкты атайымдан алдым. Еген сәреме хиналан тилер, кызматыбы еген сәреме дегендер. Элек борунғысы тимирден катып иштей турган атай. Мен башкорт халкынын традициясын, башкорт халкынын узурларын күрәтер өчен хандыкка үзебездин тамянырынын, үзебездин башкортлардын узурларын индирип иштей баштадым. Эй, Микелга
Менә үткәрүсе оештыручыларга бик зур рәхмәт. Хандык дигән купшы һәм ыксым каралды, башкорт йортын бидәп, туплап, яйып һәм хаклап тора. Кыз балага 6-7 яшь тулу менән уга атап исемләп хандык алалар, хандык тултыралар. Тормыш китергә, дөнья турында хәстәрләргә өйрәтү ул хандык йыю. Хандык уның буласак гаиләһенең беренче күзалланышы, күренеше, образы. Гаиләһендә етеш, мул, акыл һәм мәхәббәт менән яшәр өчен кыз бала яшьтән үк уйлана, эзләй һәм таба. Хандык байрамы һөнәрчеләр байрамы. Хандык яһаучыларның осталыгы. Хандыктарның ныклы, ышаныслы булуы, заманса зауык менән биләлеүе, художестволы иҗат кимәлендә эшләнүе бик мөһим. Һәр хандыксы яңа хандыктарда борынгылыкты һәм киләсәкте бергә туплай. Хандыгы булмаган килен булмай, хандыксыз туй үтмәй. Яшь гаиләнең хандыклы, тимәк хаклыклы булуы бик мөһим. Оренбур ягынан килгән Сәлимәкәй фольклор төркеме борынгы хандык менән бергә милли киемдәр, йыр-биюләр, тарихи документларда алып килгән. Һәм хандыктың төп кулланышы тарихилек белән традицияләрне хаклау диләр улар.
Ул бер яктан хандык осталарын халыкка күрәтү, үзебезнең кәсепне халыкка күрәтү, аны тергезү, уяту, онытмау, яшь буынга yetkерү өлкәһендә бу байрамның әһәмияте бик зур. Беренче асык конкурс халык байрамы рәвешендә корылды. Районның агинәләр оешмаһы хандык байрамын күтәреп алды. Улар хандык турында башкорт халык легендаларын, йолаларын күрәтте. Хандык байрамы ла киләсәктә һөнәрмәндәрнең, осталарның эшен хуплаусы, таратусы булып, хандык ярминкәһе исеме менән бөтә республика буйлап үткәреләчәк.